Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Аллаһы Тәгалә бәйрәмнәребезне мөбарәк кылсын. Корбан гаетләре белән үз исемемнән, шушы мәхәлләбез исеменнән һәр барчагызны да, безне тыңлаучыларны, безне зурлаучыларны котлап үтәсем килә. Шушы көннәребездә чалган корбаннарны, кылган гыйбадәтләрне Аллаһ Тәгалә кабул кылып, безнең урыннарыбызны, дәрәҗәләребезне күтәрә күрсә иде. Һәм Аллаһы Тәгалә безгә игелекле, хәерле киләчәк гомерләребезне биреп, үткән гөнаһларыбызны кичерә күрсә иде. Мөхтәрәм кардәшләр, Корбан гаетенең иң зур бәйрәме, иң зур вакыйгасы ул да булса корбан чалу. Күп кеше корбанның нәрсәгә икәнен һәм гомумән нәрсәгә чалырга кирәк икәнен аңлап бетермиләр. Кайвакытта шундый сораулар да килеп туа. Шушы мескен бәрәнне, я булмаса, бер мескен сыерны, дияне чалу урынына сәдака биреп кенә булмый микән соң? Акча ягыннан бит шул кадәр үк югалтасың. Мәсәлән, 6-7 меңгә бер сарык алганчы, 6-7 мең сәдака бирсәң кешегә, бәлки, файдалырак булмас микән? Ул аңа кирәк әйберен алыр иде. Һәм сарыкның да, бәрәннең дә башы исән булыр иде. Алай гына түгел, кайбер кешеләр әле шушы хайван чалуны күргәннән соң, Карале, мөселманнар бигрәк ерткыч икән. Хайваннарның башларын ничек бетерәләр, күпме кан агызалар, күпме үзләреннән соң чүп калдыралар, дип зарланалар. Мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, тышкы ягыннан карасаң, һәрбер эшкә дә бәйләнергә, һәрбер эшне дә юкка чыгарырга була. Әгәр дә, мәсәлән, без үзебездә үткәрелгән концертларны, бәйрәмнәрне карасак та, анда да язык кимчелек табырга мөмкин. Ләкин корбанны аңларга кирәк. Менә шушы аның мәгънәсен аңлаган очракта, бәлки бөтенләй үзебезгә икенче төрле файдалар күрә алырбыз. Беренчедән, мөхтәрәм кардәшләр, корбан чалу кирәкме-юкмы дигәндә, кешеләрдә бит әле сорау туа, аны гомергә бер генә чалсаң, бәлки җитәдер дә дип. Күп татар халкы шулай уйлый да. Ә чынлыкта корбанны чалырга кирәк ел саен, әгәр дә синең нисаб, ягъни билгеле бер күләмдәге акчаң булса. Быел ул 20 мең. Мәсәлән, бөтен хаҗәтләреңне, кирәк әйберләреңне алып бетергәч, синең 20 мең акчаң кала икән, өеңдә ята икән, бел күбрәк тә булырга мөмкин, сиңа корбан чалу вәҗиб, мәҗбүри. Чалырга мөмкин сарык, ул булырга мөмкин бер яшьлек яки ярты еллык, әгәр гәүдәсе җитсә, ләкин аннан да кимрәк була алмый. Салыр, чалырга мөмкин сыер яки үгез, аның яше кимендә 2 яшь булырга тиеш, яки чалырга мөмкин дөя, аның яше булырга тиеш кимендә 5 яшь. Менә шушы сыер белән дөя чалган вакытта җиде кешегә чалына, ә инде сарык бер генә кешегә. Менә шушы эшне ел саен эшләү мәҗбүри. Һәм аны башка эш белән алыштырып булмый. Мәсәлән, сәдакасын таратып. Һәм аны эшләргә кирәк конкрет өч көндә. Әгәр дә син аны шушы өч көндә эшли алмасаң, аннан соң чала алмыйсың. Әгәр дә инде аннан соң син чалырга теләсәң, үкенеп, мәсәлән, бәлки Аллаһ Тәгалә кабул итәр дип эшләргә теләсәң, корбан чалынмый, бу очракта инде сәдакасы таратыла. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, кыямәт көненә кадәр ислам дине яшәгән дәвердә корбан чалу бетмәячәк. Аны бетереп булмый. Бернинди мулла да, бернинди хәзрәт тә корбан чалуны бетерә алмый. Бу Аллаһы Тәгаләнең бездән теләгән таләбе һәм без аны, әлбәттә инде, үтәргә тиеш. Чөнки берәр кешене яратсак, без бит сорап тормыйбыз, нишләп сиңа бу әйбер кирәк, нишләп сиңа бу кирәк дип. Яратабыз икән, аһа, алып килеп бирәбез. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, бу хайванны юкка чыгару бетерү түгел. Әгәр дә игътибар итсәгез, масса күләм корбан чала башлаганчы Татарстанда сарыклар инде беткән иде Татарстанда. Сарыклар беткән иде, авыл хуҗалыгында асрамыйлар иде аны, фермалары юк иде. Сарыкны табып булмый иде. Ә корбан чала башлагач, мөселманнар күпләп, сарыклар артты. Хәзер Татарстанда махсус корбан өчен генә меңәрләгән баш сарыклар асрыйлар фермерлар. Менә шулай итеп без киресенчә сарыкларның санын арттырырга ярдәм иттек мөселманнар, киметергә түгел, юкка чыгарырга түгел. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, корбан чалуның, әлбәттә, икенче бер бик зур мәгънәсе бар. Корбан чалу ул шушы сарыкны чалдым да, бөтен гөнаһларым бетте дип тынычлану түгел. Корбан дигән сүз ул Аллаһ Тәгаләгә якынаю дигән сүз. Менә шушы Аллаһы Тәгаләгә якынаю булса да, аның турыдан-туры мәгънәсе татар телендәге корбан дигән сүз, ягъни мин үземне корбан итәм яки, мәсәлән, башка берәр нәрсәне корбан итәм, кемгәдер моны багышлыйм, кемгәдер бирәм дигән тәрҗемәгә ия. Менә хәзер шушы сарыкны чалган вакытта безнең күңелебездә шундый ният тора. Без бөтен ихлас күңелебез белән шушы сарык мисалында нәрсәбез бар, шуны Аллаһы Тәгаләгә корбан итәбез. Менә аның мәгънәсе шул. Бу сарык яки сыер, анда дияме, бары тик бер символ гына. Аллаһы Тәгаләгә мин ул нәрсә сораса, шуны бирергә әзер дигән бер символ. Ягъни Аллаһ Тәгалә сорый икән миннән намаз укырга, мин укыйм. Вакытымны корбан итәм шуңа. Аллаһ Тәгалә сорый икән миннән билгеле бер ризыклар ашарга, мин шуны гына ашыйм, калган ризыкларны корбан итәм. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә сорый икән өйләнергә, кияүгә чыгарга, ул кушканча гына мөселман кешеләренә, мөселманча балалар тәрбияләргә, мин корбан итәм үз гомеремне дә, шушы мин яраткан кешеләрне дә һәм сайлыйм Аллаһ Тәгалә кушкан кешеләрне, шулар белән никах укытам. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, корбаныбызның иң тирән, иң кирәкле мәгънәсе шушында. Үзеңне, балаларыңны, гомереңне, вакытыңны, ризыгыңны корбан итү. Әгәр дә кеше сарык чалып, шушы корбан хисен үзендә сизмәсә, димәк, ул корбанның дәресләрен ала алмаган. Әгәр дә инде ул шушы сарыкны чалганнан соң, мин бит бу сарык белән генә котылырга тиеш түгел, Аллаһ Тәгаләнең бит сораган әйберләре бик күп дип, аңа шундый уй килә икән, димәк, ул дөрес мәгънәгә ирешә. Һәм менә шушы мәгънәгә ирешкәне өчен дә Аллаһы Тәгалә аның гөнаһларын кичерә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә бит, Сарыкны чалып җибәрү белән, аның беренче каны җиргә тамганчы сезнең инде гөнаһларыгыз гафу ителә, ди. Ә менә кем корбан чалмый, мөмкинчелеге була торып та, ди, шул безнең мәчетләребезгә якын килмәсен, ди. Ягъни, ул кеше инде мөселманлыкны аңламый дигән мәгънәдәге хәдис. Шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, менә бу корбанның әһәмияте, корбанның мәгънәсе һичшиксез бик зур. Һәм без аны Аллаһы Тәгалә бездән ничек теләсә, ничек сораса, шулай кабул итәбез. Бәлки тәнкыйтьләр бардыр, без аларны бетерергә тырышабыз. Без шушы эшне матур итеп эшләргә тырышабыз. Бит сарык чалып, теге сарыкны әрәм итәсез, кан коясыз дип әйткән кешеләр рәхәтләнеп көн саен утырып ит ашыйлар. Ә бит шул ук корбан итен без чалып, үзебезгә, туганнарга, балаларга, башка якын кардәшләребезгә өләшеп, таратып, шулай ук аларны да шушы ит белән, ризык белән куандырабыз. Ә бу үз чиратында тагын араларны беркетер өчен дә, дуслаштырыр өчен дә кирәк. Аллаһы Тәгалә шушы корбаныбызның мәгънәсен аңлап, шушы бәйрәмне күңелгә якын итеп, җиренә җиткезеп безгә аны үтәргә насыйплар әйләсә иде. Һәм шушы корбаннарыбыз белән Аллаһы Тәгаләгә якынаерга, араларыбызны ныгытырга, кешеләр киресенчә дуслашырга бер файда һәм бер форсат булса иде. Вәссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.